әни керек. Күннәр якты булсын өчен, йокы татлы булсын өчен, әни керек, әни керек. Җил яңгырдан саклар өчен, дошманнардан яклар өчен, әни керек, әни керек. Ашлар тәмле булсын өчен, дөнья ямьле булсын өчен, әни керек, әни керек. Гөлләр чәчәк атсын өчен, бәхет шатлык артсын өчен, әни керек, әни керек. Иң кадерле кеше җирдә әни димәк. Минем әбиемнең исеме Зөһрә. Ул абыстай. 2 тапкыр ул Хаҗда булды. Мин шул әбием белән үстем. Минем әбием һәр көнне, һәр вакыт минем белән татарча сөйләште. Шуңа күрә мин татар телен бик яратам. Бүген мин Роберт Миннуллинның шигырен сөйләдем. Аның исеме әни кирәк. Ирімнең исеме Альберт. Һәм минем бер бар кызым. Аның исеме Айдиша. Без аны бик нык яратабыз һәм ул безнең мотивация. Шуңа күрә шул бәйгедә мин катнаштым. Бу проект сезнең тормышыгызны ничек үзгәртте дип әйтәләр? Бу титул миңа бирде көч. Шуңа күрә хәзерге вакытта мин социаль һәм хәйрия проектларны башкарам үземнең дусларым белән. Үземнең проект турында русча сөйләм. В этом году, в сентябре, мы провели большой благотворительный проект «Я выбираю жизнь» для женщин с детишками с ОВЗ и для жен мужчин, участвующих на СВО. У нас было 100 прекрасных женщин, которые провели прекрасный день, где каждая женщина вспомнила, что они не только жены и матери, а самое главное, что они женщины. У нас выступал и психолог, и у нас был мастер-класс по созданию различных браслетов. У нас работал визажист, и каждая женщина получила позитивные эмоции и новые навыки, которые она сможет использовать в своей повседневной жизни. Бу хатын-кызның күңеле дә матур булырга тиеш һәм үзенең илен, гаиләсен яратырга тиеш.